Ул театр дөньясында кинәт балкып чыкты да, бер-бер артлы пьесалар, спектакльләр тәкъдим итте. Замана татар драматургы дигәндә, иң беренче чиратта нәкъ менә аның сурәте күз алдына килеп басадыр. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге чыгарылышында язучы, драматург, режиссер Илгиз Зәйниев иҗаты белән танышырбыз. Илгиз Зәйниев 1987 елның 23 майында Аксубай районы Карасу авылында дөньяга килә. 2004 елда Карасу урта мәктәбен тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга керә. 2008 елда театр актеры, 2015 елда режиссер белгечлекләрен ала. 2008 елдан Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына актер итеп кабул ителә. 2019 елга кадәр биредә хезмәт куя. 2009 елдан үзен режиссер буларак сынап карый. Беренче итеп Галиәскәр Камал театрының кече сәхнәсендә шигъри һәм хореографик спектакльләр сәхнәләштерә. Соңрак Ркаил Зәйдулла әсәрен куеп, театрның зур сәхнәсенә чыга. 2019 елның 6 июненнән Әкият Курчак театрының баш режиссеры. 2020 елның 22 гыйнварыннан Әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе. Драматург Муса Җәлил һәм Дамир Сиражиев исемендәге премиялар лауреаты. Илгиз Зәйниев драматургиягә яшүсмер чагында килә. Беренче пьесаларын ул мәктәптә укыган чорда ук яза. Михаил Ходрук булып эшләүче драматург. Әгәр дә бу ике һөнәр арасында сайларга туры килсә, мин драматургияне сайлар идем. Чөнки ул авыррак, кызыграк һәм бигрәктер миңа калса. Язырга өйрәнгәч тә мин яза башлаган идем инде. Әкиятләр анда. Аннан соң мин кино сценарийлар яза башладым. 8-нче сыйныфтан соң беренче пьесамны яздым. Татар теле укытучым Розалия апа, аннан соң инде мәктәбебезнең директоры Василия апа. Алар укыйлар иде һәм Василия апа кайсыдыр язган әйберләрне монда Казанга Нәбира апа Гыймадиновага да алып килгәне бар ел. Аннан соң аны башка кешеләргә биреп шулай аннан соң мин электем менә икенче яшь язучылар съездына чакырдылар мине. Шунда электем, анда инде Радиф Абысагди белән танышып, ул минем беренче пьесамны укып, без аны хәтта бергә төзәткәнне хәтерлим. Драматургия өлкәсендә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры инициативасы белән яңа татар пьесасы бәйгесе үткәрелеп килә. Биредә Ай кызы әсәре белән призлы урын яулаганда Илгиз Зәйниев әле 18 яшендә тутырмаган була. Драматургиядә үтеп чыгарга җиңелрәк. Чөнки әйбәт драма әсәрләре әз. Һәм театрлар аны көтеп тора. Драматургия дигән сүздән курыкмаска кирәк. Талантың, теләгең бар икән, иҗат итәргә зарур. Яхшы татар пьесалары һәр даим кирәк. Зур сәхнәдә беренче куйган әсәр минем ул вакытта дипломда юк иде. Үлеп яратты. Ркаил Зәйдулла әсәре буенча драма. Мөхлисә булу турында. Это вы, Мухлиса Бабинская? Встать! Это вы, Мухлиса Бабинская? Мин! Жиенім сіз қолға аласыз, абыскәт. Мен үшін? Міне, ордер! Алай сән мен күріштәргә генә әйтіп шығып. Дай, мәшәқәтләнмә, абый. Иртәгә бүтін Уфа халқы сине халық дошман дип беләчәк. Нишләп мин халыкка дошман булыйм ди? Гомерем буе балалар укыттым. Какие чудеса! Стоять! Что там? Ляй. Менә бу нәрсә? Халал алтыннарым кожыгы бар ише. Халал алтын. Менә бу нәрсә дип сорыйм мин синнән. Халал алтыннарым иде, я Рабби. Абыйши. Ya Rabbi Xudayım. Ya Rabbi. Ya Rabbi Xudayım.
Başka bir ne de yok. Nerse trenip kattı. Gitti. Benim bir ne de günahım yok. Allah şahit. Илгиз Зәйниевне драматург, язучы, режиссер дидек, ләкин бирегә әле актер дип тәстәргә кирәктер. Чөнки ул үзе дә спектакльләрдә катнашкан шәхес. Аның рольләре арасыннан Зөбәйдә Адәм баласында Булатны, Кыю кызларда Дәүләтне атарга мөмкин. Ниязга врач чакырырга сымдыр инде хәзер. Мин куйган диагнозга ышанмыйсызмыни? Юк инде ышанам да. Бәлки тәрәзәне ачырга кирәктер, монда бер күр. Миңа нәрсә кирәген мин үзем дә белмим хәзер. Зөбәйдә, мин менә бер нәрсәне генә аңламадым. Нигә син егетләрне шулай мыскыл иттең? Шул кирәк аларга. Минемчә, үзеңне яратып йөргән кешедән шулай көлү ничектер яхшы түгел. Ярату тагын. Беләсеңме ни өчен алар минем янда йөриләр? Ни өчен? Симпатичный булганыма күрә. Берсенең минем белән көймәдә йөрисе килә. Икенчесенең машинада. Мин ничек яшим? Күңелемдә нәрсә барлыгында аларның битешләре дә юк. Әсхәт. Нәрсә Әсхәт? Ул да яратмыймы? Бала гына ишәле ул Әсхәт. Зөбәйдә, миңа калса син әле үзең беркемне яратмыйсың, бар тик шул гына. Белмим. Бәлки яратам бердә. Син үзең берәр кызны яратасыңмы? Яратам. Бик байдыр инде кызың. Син яраткач байлыкка карап тормыйсың бит инде, Зөбәйдә. Эй, алдыйсыңдыр әле. Bir kızın da yoktur. Uz dünyasına umtular seni her kim sürerge. Zor bulaklar vəqdə itib özünü keyiterge. Sinen күңел nittiləvən alları belməyəsin. Onat hem yılmay. Sin yılmay, sin yılmay, sin yılmay, sin yılmay. Sin yılmay, sin yılmay, sin yılmay. Менің бірінші дипломный спектаклімде Зөбәйдә Адәм баласы Шәриф Хусайновның әсәрендә ул топ рольләрнең берсен уйнаган Илгиз. Аның белән эшләү җиңел, аның фантазиясе дә бик әйбәт эшли. Ул чын тугры дус, Илгиз фикердәш. Юмор хисе аның бик бай. Һәм беренче чиратта ул бик тәрбияле кеше. Аңа әти-әнисе Газинур абый, Сәрия апа бик яхшы тәрбия биргәннәр. Без аның белән горурланабыз. Ул безнең курсыбызда, группабызда безнең староста ул безнең. Яшь татар драматурглар арасында Илгиз Зәйниев алдынгы урыннарның берсен алып тора. Аның пьесалары бүгенге яшьләрне татар театрларына җәлеп итә. Драматургның сәхнә әсәрләрендә бүгенге заман, бигрәк тә яшьләр тормышындагы актуаль проблемалар чагыла. Юмор һәм ирония аша оста рәвештә яшәеш картинасы сурәтләнә. Что делаешь? Фотоға ғана чүрмәкші еді, мен қорқытырға ойламадым. Қорыққанарды, иди топ әтсуда. Ну, ашуланма енді. Топ и говорю. Барыңа қой тәнегіңні түшір. Фотограф. Сен бик фотогеничный. Просто сенің фотоаппаратың қибатлыдыр. Юк. Эш фотоаппаратта түгел. Минем әби әйтә, матур кеше ничек ямсыз чыксын инде ди. Әбиеңні түшір инде алайса. Каралы Алия. Сен нигә гел қорадан киініп йөрисең ул? Ботақтан киінінің мәгънәсе булмаганга. Нишләп бер нәрсә булдымы әллә? Бір нәрсә дә булмады. Соң алайса? Достал. Менә бу пычракта мин актан киенеп йөрергә син әле аңгыра дип белдеңме? Юк. Соң анысы аңлашылды. Менә монда нишләп утырасың дим, тәрәзә төбендә. Кино карыйм. Кино? Каян карыйсың? Ну ана иш күрмисеңме? Мәгънәсезлек турында иң шәп фильм. Нишләп мәгънәсезлек турында? Син әле ул кешеләрнең тормышында берәр мәгънә бар дисеңме? Соң ничек булмасын инде? Алар бит әнә яшиләр. Юк. Алар бар тик үлем каршына чабучылар гына. Алар үлем турында онытыр өчен туктамыйча абына алга чабалар.
Әулі мен даларны көптен финишта күтіп тұра. Охо. Қарады, қоян сенде шының қадар пессимизм. Сен 16 яшкіне бит әлі. Сен шундай қызық. Бүтін дүнияның фажиғасын тыймылап отырасың ма? Сен шағира түгіл ме? Менің бір таныш шағирам бар еді. Ол да шулай интігіп отырға бик ярата еді. Дастам. Әйда ұрамға. Мені көңіләшасым келмей. Біз сенің білән көңіл ашмарыз. Ике әуләшіп грузит сейтіп беріміз. Слушай, бір ненде қызық нәрсе де көрмей. Ну, Алия, да расслабься сен. Қорқма. Сен бұл дүнияда ең ақыллы кіші түгіл. Сен ашақлыда бұл нәрселер турында ойлағаннар. Ләкин бит, кішілік дүниясы әлі хаманда еші бері. Оның пьеса исемнәре дә үзенчәлекле дип әйтергә кирәк. Алар заманча яңгырашта укучыны, театр сөючеләрне җәлеп итеп тора. Мисал өчен, Урман клуб, Суган чәчәге, Мәхәббәт ФМ, Бабайлар чуагы. Театр училищесын тәмамлаганнан соң Казан федераль университетында татар филологиясында укыдым. Һәм шул вакытта Илгиз бездән берничә яшькә генә өлкән кеше, без аның пьесаларын инде университет программасында укып бардык. Бу бит инде гаҗәп. Минем замандашым, минем яшьтәшем диярлек. Һәм аны инде мәктәп укучылары, аны инде студентлар укый, өйрәнә. Димәк, ул үзенең коллегалары тарафыннан бик югары бәяләнгән. Замана рухын сурәтләүдә аңа иҗатташ дуслары да ярдәмгә килә. Татарның талантлы яшьләре кушылып эшләгәндә яхшы тандем туа. Без елына 1-2 спектакль минимум дип әйтим. Гадәттә 3-4 спектакль чыгарабыз аның белән төрле театрларда. Һәм әйтергә кирәк, Илгиз Зәйниевның иң яхшы гадәте минем өчен композитор буларак, ул музыканы ярата. Ул бик ярата аерым музыкага урын калдырырга, яисә ул җыр булсынмы, яисә ул бию булсынмы. Кайбер вакытларда мин музыканы язып китерәм инде спектакль инде куела бара, ул шул музыкаларны ишетеп, ул махсус яңа сәхнәләр ясый аның өчен. Драматургның тормышта да, иҗатта да кулга-кул тотынышы батларда иң якын дусты хатыны Резидә Зәйни. Илгиз белән эшләгәндә, әлбәттә, күбесенчә җырларның авторлары, текстларның авторы Резидә Зәйниева, аның тормыш иптәше, һәм без дуслар, алар белән эшләргә бик җайлы. Ул миңа кайбер вакытларда әйтә, синең авторың бар ди, шуңа шалтыра ди, ул сиңа аңлатып бирер ди, нинди җыр бу спектакльгә кирәк дип. Илгиз Зәйниев драматург буларак та, режиссер буларак та, Алиаскар Камал, Карим Тинчурин, Абдулла Кариев исемендәге театрларда үзенең эшләрен тәкъдим итә. Моннан тыш аның әсәрләре Татарстаннан читтә дә сәхнәләштерелә. Мәсәлән, Башкортстан, Оренбург, Мари-Иле, хәтта Казакъстанда да. Илгиз берничә ел элек безнең театрыбызда Аяз Гыйләҗев әсәре буенча 3 аршын җир драмасын куйды. Һәм миңа анда яшь Шәмсигаян ролен ышанып тапшырды. Илгиз белән эшләве гаҗәеп рәхәт. Шундый җылы, рәхәт кеше ул, бик сабыр кеше ул, күтәрелеп кычкырмас, каты бәрелмәс, барсында тыныч кына аңлатыр, кешене кеше итеп, улыны улы итә белүче режиссер ул. Яшь булуына да карамастан, Илгиз Зәйниев уйландыра торган, тормыш фәлсәфәсен чагылдырган, шул ук вакытта үзенчәлекле әсәрләр иҗат итә. Нәтиҗәдә яшьләр өчен дә, өлкәннәр өчен дә кызыклы булган иҗат җимеше туа. Аралашыр кешең юкмы дисең бердә? Бар инде дә бит. Кара әле. Сөйгән кызың бармы сага? Эй, бабай. Төрлечә була инде. Шулаймы, ха? Әйе. Юк, менә мин әйтәм, менә хәзер менә чынлап торып сөйгән кызың бармы? Бар. Соң ничек? Ничек? Мәңгелек мısın ул кыз дип әйтүем инде. Ни, гомерлекме дип әйтүем? Эй, бабай. Соң? Син бигрәк кызык кеше инде, әйме? Нигә? Кызык кеше икән сине. Фикус алып кайткансың дигәннәр иде. Айттым шул ул. Күрәм монда фикус тагына түгел икән бит, эш? Нәрсәдә? Минем кызыл сиңа нигә кирәк бар? Тукта инде, улым, тукта ни. Мәйтәм менә ул кызың белән син ничегрәк аралашасың икән дип кенә белмәкче идем, ай Алла. Менә кызык, Әйбәт аралашам. Әйбәт. Кара әле ула. Ничегрәк? Син нәрсә?
Şu yaşına жетip kızlarla nişe arlaşkanları bilmişsin mi ne? Tutar, gittelim. Hadi öğrenmek oldum var. Yok, indi ulan bile. Yürü. Gafı. Sonra. Yarı. Sonra finana ne ulan tegeni. Yalatar deyip etkenim var mı? İhtemdir mi kayım? Ne kayım mısın ne itesin mi? Babayım yani bilmeyeyim de. Ne? Nerse gidip silendirdim ya arka babay Xuday bilsin. Kora. Yaratasın mısın silahını? Onun bilen bulam iken demek yaratamayın da. Tufan abinin eseri boyunca koyulgan bir radyo spektakl болған. Шунда bir жыр бар. Һәм менә шул елларны Зөлфирә Зарипова белән Фирая Акбарова һәрвакыт банкетларда, ниндидер утырганда, шул ниндидер концертларда, театр концертында җырлый башладылар шул җырны. Мин аңарча ишеткәнем юк ягъни. Ул ти кайдалар, кайда икән алар. Шундый матур көй, сүзләре дә матур Туфан абыйның. Ништер менә шул җыр әйтте мине. Истә калды, анарсын моңлану җыры. Һәм бер гастрольдән кайтканда Әсхат абый миңа 1 сәгатькә якын үзенең яшьлеген, ништер бала чагын сөйләп кайтты. Һәм менә шул ике җыр һәм Әсхат абыйның монологыннан Әремисе пьеса туды. Ne işin çegenin anlayayım. Lakin sınarım biraz. Gitti mi? Gitti. Ayşen. Ben kötü kulup kaytkanda yok edeyim de. Çimadan da yok. Anam şulay bulası bilgiliydin de. Menin de kaygırgan şartlanırgam ikanin de bilmeyim. Aldanası kile. Haman aldanası kile şu. Sine etmişli. Yaşa karısı kile. Sarha bağırkayım. Kaylarda yürüyken bizim bakıt geyle. Kaylarda yürüyken. Kayda iken Allah. Ümit yarlarına jitken şaklar Müldireme tulup taşkan künellerge Yıldızlardan sihri nurlar tamam şaklar. Нияз Рауфович Игламов Шалдан кайтты да Шаллы театрының директоры Захрафатовны сине шақырасы келеді спектакль қойырға. Ул ике хуҗаның хезмәтчесен караган драма, Шаллы драмасында, Татар театрында. Караганда охшаткан, үземә шақырасы келді. Мен бик кушак театр режиссеры түгел, нишләп мине шақырасың? Бардым һәм бергәләшеп артистлар белән алар мине өйрәттеләр, мин аларны өйрәттем, шулай эшләп чыктык һәм ул спектакль безнең ул вакытта югары бәяләнде. Ул Алтын битлек фестиваленә эләкте. Без анда катнаштык. Җиңмәсәк тә, анда инде үтеп чыгу да бик зур дәрәҗә санала. Yerine жеткирилди. Ah nişik şep, üzümnің de үліп кеуге шығасым келе башлады. Менә сезгә минем кулым һәм аның белән бергә йөрәгемдә. Тартынмагыз кызым, берегез кулагызны. Кадерле сөеклем Сильвио, менә сезгә минем кулым, сезнең хатыныгыз булырга мин вәгъдә бирәм. Афәрин. Siz biride buluşlar. Benim süyüklü kızım Clarice bilen layıklı doktorumuzun layıklı oğlu Sinyor Silvia arasındaki nikah vəqdəsinin şahitleri. İlgizning bir гадәте бар, ул әгәр дә ике уенчык тапса, ике уенчык уларларны уйната, сөйләштерә башлыйдыр. Менә гел шулай әйтәдер. Кая гына барсаң, бер кай кунакка барсаң,
Бірін енді ойыншықлар тұрса, оларын сөйлештіре башлай. Мәйтем, Илгиз өзін тапқан, мәйтем, әне Қуыршақ театрына әзірленіп қойған ем. Шул енді мені Аллах Тәғаланың амин деген шағына туры келген енді. Бүгін Илгиз Зәйнеев Қуыршақ театрының сәнғат жетекшісі. Берде инде аның шоқты әсәрләре қойылды. Қуыршақ театрына келе біләгуі де шыраклы түгел деп әйтергә кирәк. Аңа кадәр дә драматургның балалар өчен язылган пьесалары Татарстан театрлары сәхнәләрендә қойылды. Бала ашыйсың киләмесең? Килми. Олма ашыйсыңмысың? Ашамыйм, бабай. Интектірме инде баланы. Улым, Илсур улым, мен кетем бит. Қоя. Ераққа бүтән қайтмам. Gitme. Babay. Uyatsam gitmem. Emin. Yıklamayım da babay. Mine maladez. Eyde bir jırlap jiberersin mısın? Jırlıysı da kilmi. Emin jırlayım mısın? Jırla babay. Biz andayım alay tugel, biz manadayım alay tugel, bizden başlar balık tugel, kavarıp aşamazlar. Palay tugel indi babay. Eşeksin ola? Bilesin sen. Bilmeyim. Jüri mırığına kılanasın. Yok indi oğlum, şoňa göre seni şakırtıp getirdim be. Biz andayım alay tugel, biz mındayım alay tugel. Kaya varsak da yarıyız. Kugelden kalay tugel. Eyde Allah'ysa hazır kilep tecrüberin eyde. Alma bir. Alma. Alma. Bir sor oğlum. Hani Bakşadağı var almalar sineki falan. Mineki. Uçep. Bizden malay tugelle. Biz malay tugel. Koya varsak da yarıyız. Kugergen kolay tugel. Ey maladis. Ey de hazır. Uzimizde kim? Şırdı bilen. Vırdıyla. Ул үзенең таләпләрен бик җиңел куя. Һәм без аны шундук аңлап алабыз. Әгәр дә инде барып җитмәй икән, ул тиз генә сәхнәгә йөгереп менә дә, үзе уйнап күрсәтә, ул бөтен рольләрне дә уйный ала. Кирәк икән, ул кулына курчак алып, курчак белән дә эшләп күрсәтә. Ул килү белән безнең театр югары тизлектә эшли башлады. Ул актерлык осталыгын да камилләштерүгә зур игътибар бирә. Әйе, Илгиз Зәйнеев әле остаз буларак та билгеле. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтыннан тыш, ул Курчак театры бинасында да студентларына дәресләр бирергә өлгерә. Мин үземдә бик комплексларым көчле иде дип әйтергә кирәк. Ул сәламәтлек белән дә бәйле иде, башкасы белән дә бәйле. Һәрвакыт син үзеңә я буен кыскарак булып тоела, я анда син тазарак, я ябыграк булып тоеласың, я син кызлар карамый, я малайлар син карамый, яки анда син начаррак укыйсың, яки синең көчең әзрәк кебек. Ләкин буларның барсына да менә курыкмыйча, нәрсәдә синең үзеңне кимрәк күрәсең, шуңа курыкмыйча ташланырга кирәк. Әгәр дә син көчсезрәк икән, спортзалга бар. Һәм нәрсәдер эшләргә кирәк, эш белән җиңәргә кирәк булай берне. Һәм курыкмаска, куркуга каршы ташланырга кирәк, һәм курку синнән курка башлый. Илгиз Зәйнеев татар драматургиясенә яңалык алып килгән шәхесләрнең берсе. Аның әсәрләрендә бүгенге заман картинасы сурәтләнә. Аларда юмор да бар, яшьләр һәм өлкәннәр өчен кызыклы темалар, актуаль проблемалар да күтәрелә. Зәйнеевнең үз тамашачысы, үз укучысы бар. Димәк, язарга да әле язарга.